Сөйке Тукайыбыз язганча, туган як һәркем өчендә кадерле. Чөнки монда синең киндек каның тамган. Тәүге мәртәбә телең ачылган. Басу тугайлар, урманнар гүзәллеге, саф чишмәләр моңа бала чактан узата киләләр. Табигать безнең төбәккә үзенең матурлыгын һич тә кызганып бирмәгән. Теләче төбәгенең тарихы ерак гасырларга барып тоташа. Ул чагыштырмача кичкенә районнардан саналса да, монда халык күп һәм тыгыз урнашкан. Районыбыз үзенең күп гасырлык үткәне белән, күренекле шәхесләре белән матур. Академиклар Тәлгать Сираҗетдинов һәм Яхья Абдуллин, Галим Рауил Үтәбай, филология фәннәре докторы Васил Гарифуллин, күренекле татар арчысы, кулинария буенча күп китаплар авторы Юныс Әхмәтҗанов, гармунчы композитор Фәрит Хатыйпов, җырчылар Нәфисә Василова, Сөләйман Юсупов, Тахир Якупов, Венера Ганиева, Рәсим Низамов, күренекле язучыларыбыз Фатих Хөсни, Мәхмүд Хәсәнов, Мәхмүд Максуд, Сәйдә Зиялы, Рашад Низамиев, Нурислам Хәсәнов, Дания Гайнетдинова һәм Фәнил Галиевлар, Олимпия чемпионнары Ольга Князева һәм Шамил Сабиров. Алар барысы да Теләче районыннан. Район үзенең спорт мастерлары, Россия, Европа, дөнья чемпионнары белән шиксез горурлана. Тәпигә басарга тырышып, без монда камылга ябышкан. Буыннар ныклыгы, тазалык учларга уылган арыштан. Дулкынга ташланган карап күк кырларым күмелгән рәшәгә, җырчыда, шагыйрьдә булмады, монда ту, монда үз яшәдә. Бер җипкә тезелгән инҗе мәрҗәннәрдәй, Мишә елгасы буена тезелешеп утырган авылларыбызда бик күп талантлы гаиләләр яши. Көндезләрен эштән арып кайтсалар да, кичләрен бөтен арганнарын унытып алар, авыл мәдәният йортларына ашыга. Әлбәттә, бу видеоязмада гына барлык үзешчән талантларны күрсәтү һич мөмкин түгел. Халыкларның үзара мөнәсәбәте, милләт ара килешеп яши белү иң нык горурланган һәм кадерләп сакланган мирасыбыз. Теләчебезнең 30 еллыгы сәхифәләре битләрендә халыкның фидакар хезмәте дә язылган. Без сезне күп милләтле, бай үткәне булган Теләче төбәгендә көтеп калабыз. Back